Сәлем, нәни тылсымшы дусларым. Әйе, сіз тылсымшылар. Чөнки сіз пластилинны қызыклы сыннарға әйләндерәсез. Һәм бүген без бергәләп үзенчәлекле бигемот ясаячакбыз. Нишләп үзенчәлекле дисезме? Тиздән белерсез. Димәк, башта әйтәгез кирәкле әйберләрне әзерлик. Соры, ак, кара пластилин, шулай ук безгә стык, ягъни пластилинны кисү өчен кулланыла торган җайланма һәм өчле агач таякчык та кирәк булачак. Хәзер инде эшкә керешсәк тә була. Дуслар, сіз бигемотның тагын бер атамасын беләйдегезме? Аны гипопотам дип тә атыйлар. Шулай ук гадәти туганнарыннан 12-15 мәртәбә кечкенәрәк кәрлә бигемотлар да бар икән. Һәм бүген без сезнең белән нәкъ менә шушындый кәрлә бигемотны ясаячакбыз. Шәп. Без әвәли башладык. Син дә кушыл. Соры пластилиннан 2 шарчык яса да, уң якка алып куеп тор. Уң кулың кайда синең дустым? Әйе, дөрес. Хәзер соры пластилиннан тагын 3 шарчык яса. Икесе кечкенәрәк, берсе бик кечкенә булсын. Менә шулай. Шәп. Аннары калган пластилинны 2гә бүләбез. Гәүдә өчен олырак кисәк, калган детальләр өчен бәләкәйрәк кисәк әзерлибез. Шул бәләкәйрәк өлешен сул якка алып куеп торабыз. Синең кайсы кулың сул? Дөрес, афәрин. Хәзер шушы гади пластилин кисәге бигемотыбызның бер өлешенә әйләнәчәк. Без чын тылсымчылар. Шулай бит, дусларым. Бүгенге героебызның гәүдәсе нинди? Ул бит чын бигемот. Шуңа күрә аның гәүдәсе озынча, түгәрәк һәм кабарынкы булырга тиеш. Бигемот суга озак вакыт кермәсә, аның тәне ал төскә керә икән, дуслар. Сез моны беләйдегезме? Мин белмәйдем. Бу героебызга кояшта артык кызынмаска ярдәм итә. Хәзер гәүдәне кагаз битенә ябыштырабыз да, кырыйларын түгәрәкләп чыгабыз. Аннары бигемотның тәпиләрен ясыйбыз. Алдан әзерләп куелган уртача зурлыктагы шарчыкны алабыз да, аннан менә шушлай итеп буйчык ясыйбыз. Аңа йөгерергә уңайлырак булсын өчен тәпиләрнең очы киңрәк булырга тиеш. Бигемотлар сәгатенә 30 км тизлек белән йөгерә алалар икән. Дустым, син тиз йөгерә беләсеңме? Афәрин. Аннары тагын бер уртача зурлыктагы пластилин шарчыктан икенче тәпиен ясап, гәүдәсенә ябыштырабыз. Менә булды. 2 тәпи әзер. Шәп. Хәзер тагын 2 тәпиен ясарга кирәк. Алар безгә якынрак урнаша. Димәк, зуррак булырга тиешләр. Шуңа күрә зур шарчыкны алып, калынрак буйчык яса. Аның өстен бармакларың белән кысып, тарырак итеп яса һәм гәүдәсенә алдан ясаган арткы тәпи өстенә ябыштыр. Менә шушлай итеп беркетәбез. Шәп, икенче зур шарчыкта калын 3 почмакка әйләнә. Бу бигемотыбызның 4нче тәпие булачак. Син 3 почмак ашарга яратасыңмы? Миндә, тәмне. Бигемотлар су үсемлекләре һәм тамырларын ашарга яраталар икән. Ура, менә сыныбыз әзер диярлек. Ләкин нәрсәдер җитми бугай. Дөрес, башы һәм койрыгы. Койрык өчен безгә кичкенә генә соры шарчык кирәк булыр. Буйчык ясыйбыз да, бер башын эчкәрәк, икенчесе калынрак булырга тиеш һәм гәүдәгә ябыштырып куябыз. Менә булды, койрыгыбыз да әзер. Әйдәгез тизрәк кунагыбызның башын ясыйк. Калган пластилиннан бер зурлыктагы 2 кисәк бүлеп алабыз һәм читкә куеп торабыз. Алар алга таба кирәк булырлар. Димәк, безгә озын борынлы, озынча түгәрәк баш ясарга кирәк. Дөрес итеп ясау өчен аны башта кагаз битенә куй. Аннары менә шушлай итеп формасын яса. Минем арттан кабатла, дустым. Хәзер детальне беркетәбез. Бармакларың белән гәүдәсендә урын әзерлә дә ябыштырып куй. Менә шулай ябыштырабыз. Ура, булды. Ярый, дәвам итик. Шарчыктан тагын бер буйчык яса. Аның калынлыгы тигез булырга тиеш. Шуңа күрә нечкә башларын алып куй. Килеп чыккан детальне бигемотның борнының учына ябыштыр. Нәрсә икән бу? Дөрес, бу аның авызы булыр. Ябыштырыйк әле, дусларым. Менә шулай. Булды. Бигемотның кулаклары кызык. Алар кичкенә генә, тамчыга охшаган. Әйдәгез, дуслар, хәзер 2 пластилин шарчыктан шул кулакларны ясыйбыз. Кулакларның астын бүрмә барлыкка килерлек итеп, бераз кысып куй һәм башка ябыштыр. Менә шулай. Булды. Күзләрнең нигезен шулай ук соры пластилиннан ясыйбыз. Моның өчен бераз гына чеметеп алып, шарчык яса, бармакларың белән кыс һәм башына ябыштырып куй. Менә шулай. Менә берсе.
Һәм икенчесе. Хәзер бурны. Бигемот гәүдәсе белән су астында булганда да сулый алсын өчен, аның борын тишекләре кабарынкы булырга тиеш. Пластилин шарчыкларны ясый ит, героебызның борнына ябыштыр. Менә шулай. Менә булды. Соңгы штрихлар гына калып бара, дуслар. Агач таякчыкның очлы башы белән борын тишекләрен яса, кырыйларын тигезләп чык. Хәзер күзләре. Менә шулай. Хәзер ясыйбыз. Ак пластилиннан шарчык яса, бармакларың белән кыз һәм күз урынына ябыштыр. Менә хәзер ябыштырабыз. Аннары кара пластилиннан бик бәләкәй генә шарчыклар һәм буйчыклар яса. Бу бигемотның күз каралары һәм кашлары булыр. Аларны менә шушылай ясап була. Менә шулай. Килеп чыгамы, дуслар? Әфәрин, дусларым. Юка буйчыкларны күзләрнең өстенә ябыштыр. Ул ачулы итеп карасынмы, әллә гаҗәпләнепме? Үзең теләгәнчә яса. Менә шулай ябыштырабыз. Кашларыбыз әзер. Булды. Хәзер инде күз караларын. Өчле таякчык белән тишекләр ясап, күз караларын ябыштыр. Ура! Булды. Аннары стек белән бигемотның гәүдәсенә менә шушындый рәсемнәр яса. Өчле башы белән аның тырнакларын да ясап була. Безнең үзенчәлекле кунагыбыз инде әзер дияргә була. Бик матур килеп чыга. Шулаймы? Кызлар, малайлар, сез зур әфәриннәр. Шаян пластилин тапшыруының чираттагы чыгарылышында күрешербез. Ә мин әлегә сезнең белән саубуллашам. Хуш-хуш!